Һаумыгыз, кадерле достар. Без башкорт халык йырлары, башкорт халык көйләре турында һөйләшүдә дәвам итәбез. Һәм бүген бездә кунакта халык йырларын айрылса ихласлык менән башкарган Айгиз Ханов. Һаумы, Айгиз. Сәлам алейкум. Бүген безнең тамашачыларны ниндәй йыр менән куандырасаң? Бүген мин дә тамашачыларны башкорт халык йыры Ялсыгыл менән таныштырып үткәм килә. Айгиз, менә килешәңме, безнең халык йырлары улар барыбер үзенчәлекле, башка халык йыр-моңдарыннан айрылып тора. Нисек уйлайсың, буның сире нимәлә? Башкорт халык йырлары бай мәдәни мирас ул дип әйтәк тә була. Халык йырларының күбеһе безнең көндәргә сал тарих төпкеленнән килеп иткән. Тарих вакыйгалары күренекле шәхестәргә багышланган. Шулай ук ул ябай халыктың әси язмышын да күрсәткән йырлар бар бит инде безнең. Уларның тарихын өйрәнеп, белеп, аңлап йырлаган вакытта гына халыктың күңеленә, йөрәгенә yetkirib була дип уйлыйм мин. Сынлап та мин дә һинең белән килешәм. Менә тарих тинең бит инде. Әйдә, безнең тамашачыларны Ялсыгыл йырының тарихы менән әдрәк таныштырып үтәм. Башкорт халык йыры Ялсыгыл ул шаян йыр. Байда хезмәтче Ялсы булып эшләгән яшь егет иртә таңдан кара төнгә тиклем авыр эштән бушамаһа, шаян үҙле, шат күңелле була. Ялсыгыл горур башкорт егете, байдар бал искәндә Идел һуын истем мин, шуңа ла батыр егет булып үстем мин дип йырлай был йырда Ялсыгыл. Был йыр инде ниндәйдер авырлыктарга бирешмәскә, күңел төшенкелегенә бирелмәскә өйрәтә дип уйлыйм мин. Зур рәхмәт һиңә, Айгиз. Әйдә инде хәзер йырлап ишеттер. Зур куаныч менән. Башкорт халык йыры Ялсыгыл, башкара Айгиз Ханов. Ялсыгыл, ярышканда Ялсыл бул, ярышканда Ялсыл бул, йоклап ятма Ялсыгыл. Кыздар яратма ялкауды, аргымакта ярһы бул. Кыздар яратма ялкауды, аргымакта ярһы бул. Ат хайлаһаң хайлап ал һин йөрәк яллы йөрәнең. Ат хайлаһаң хайлап ал һин йөрәк яллы йөрәнең. Ел сыгарып елһер көндә елдәй кызу елгәнең. Ел сыгарып елһер көндә елбәр кызу елгәнең. Baylar harı bağ iskəndə idil hıvın istim min. Baylar harı bağ iskəndə idil hıvın istim min. İdil hıvın istim min də batır bulub ötüm min. İdil hıvın istim min də batır bulub ötüm min. Ялсыгыл, ярышканда Ялсыл бул, ярышканда Ялсыл бул, йоклап ятма Ялсыгыл. Кыздар яратма ялкауды, аргымакта ярһы бул. Кыздар яратма ялкауды, аргымакта ярһы бул. Кыздар яратма ялкауды, аргымакта ярһы бул. Кыздар яратма ялкауды, аргымакта ярһы бул.